Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче пӗтмейнде. Куда мы мелись, истяну И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез. Сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу Қалып яңа буын жиынының біздің жыр ижат лабораториясы. Проектның үзенчәлеге һәм лабораторияда туған яңа жырлардан тұрған гала-концерт хакында. Қалып яңа буын жиыны мыннан 10 ел элек яшь татар ижатчыларын үзара таныштыру, бірләштерү, яңа әсәрләр ижат итү максатыннан барлыкка килә. Аның исеме дә очраклы гына сайланмаган. Қалып сүзе гарәп телендә рух, күңел, йөрәк дигәнне аңлата. Ижат эше әлбәттә күңел һәм йөрәк белән тыгыз бәйләнгән. Шуңа да әлеге үзенчәлекле исем берләшмәгә бик туры килеп тора. Қалипнең шишмә башында ижатчылар һәм журналистлар Гүзәл Сәгыйтова, Луиза Янсуар, Йылдыз Миңнуллина, Илмир Низамов, Миләүшә Хайруллина, Сөмбел Гафарова, Гөлчәчәк Шайхетдинова, Рания Усманова һәм башкалар тора. Ул коммерция оешмасы түгел, аның төгәл урнашу урыны билгеле штаты юк. Қалип Казан дәүләт консерваториясында әдәби клубтан башланып китте. Кечкенә генә кабинетта яшь ижатчылар бергә тупланды. Бәхәсләр туа башлады. Дөньяны үзебез үзгәртә башларга уйладык дип сөйли Қалипнең оешуы турында проектның авторы, Казан башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Сәгыйтова. Республикабызда яшь шагыйрьләр, заман композиторлары, рәссамнар, биючеләр бар. Тик алар еш кына үзара аралашмый. Һәр кайсы үз казанында кайный. Қалип исә менә шушы төрле юнәлештә иҗат итүчеләргә аралашу мәйданы тудыра алуы белән уникаль проектка әйләнде. Қалип чаралары иҗат мәйданын киңәйтте. Аның кыйммәте иҗатчыларның бер-берсен тәрбияләүендә, үзара тәҗрибә уртаклашып, бер-берләренә тәэсир итүендә. Яшьлек ул яңалыкка омтылу, үз көчеңне сынап карау вакыты. Қалиплеләр экспериментлардан курыкмый, шул ук вакытта традицияләр турында да истән чыгармый. Қалип ул үткән белән бүгенгене тоташтыручы күпер, иҗат һәм ярату мөхите, тамашачы белән күзгә-күз карап сөйләшү, аңлашу урыны, иҗади сусауны баса торган галәм. Шушы көннәрдә Қалип берләшмәсе оештырган безнең җыр иҗат лабораториясының гала-концерты узды. Анда безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Соңгы арада безнең җыр иҗат лабораториясе бар татар җәмәгатьчелегенең игътибар үзәгендә булды. Бу гаҗәп тә түгел, проект чыннан да уникаль. Аның башлангычы хакында нигез салучысы, ягъни Гүзәл Сәгыйтова сөйли. Қалип барлыкка килгәндә үк инде 2012 елларда 10 ел элек ул нәкъ менә композитор, шагыйрь һәм вокалистның ниндидер уйлары аша яралды. Ни өчен безнең җырлар шундый, ни өчен безнең эстрада дигән сораулар бирдек һәм моны үзгәртү өчен нәрсә эшли алабыз. Чөнки бездә профессиональ композиторлар бар иде, шагыйрьләр әйбәт язучы һәм инде әлбәттә вокалистлар. Һәм әлбәттә шушы лабораторияны эшләү, оештыру, ул безнең идея күптән булса да, финанс мөмкинлеге булмау аркасында без инде аны озак еллардан соң гына 2019-20 елларда гына тормышка ашыра алдык. Һәм инде башка бәлки кирәкмәстәдер дип уйлаган идем мин, чөнки конкурсларда бар, яңа татар җыры да бар. Ләкин инде безнең композиторлар яшьләр үзләре килеп, әйдәгез әле үзебезнең проектны дәвам итик, безнең җырны дип мөрәҗәгать иткәч, без инде узган елны кире лабораторияга тотындык һәм беләсезме, ниндидер яңа сулыш. Монда беренчедән яшьләр дә бар. Бөтенләй вокалистлар арасында да, шагыйрьләр арасында да, композиторлар арасында да, аннан соң хәтта без инде өлкәнәя барган, урта яшькә керә торган Қалиплеләрдә дә ниндидер яңа дәрт уянды һәм матур шундый үзенчәлекле җырлар барлыкка килде. Проект гамәлгә ашырыла башлаганнан бирле талантлы яшьләрне бер сорау кызыксындыра.
Безнең җыр лабораториясе иҗатчылары сафларына ничек эләгергә? Шақыру буенча түгел, біз гадәттә үзебез эзлибез. Ләкин чыннан да менә яшьләрне бөтенесен дә белеп бетереп булмый хәзер. Элек инде консерваториягә да КФУлар белән аралашадыр. Хәзер бәлки монда яшьрәк җитәкче кирәк калипкә. Алай булса инде аралашу тыгызрак булачак. Хәзер күбрәк менә яшьләр бер-берсен әйтәләр, менә бу кеше бар, моны чакырырга мөмкин дип. Булай без һәрвакыт ачык, бу ярдәм безгә дә кирәк. Әле безгә концерт уздырырга минималь ярдәм булды, ләкин инде тагын да шундый ярдәм булса, тавыш яздыру өчен популярлаштыру җырларны җиңелрәк булыр иде. Безнең җыр лабораториясе Калипнең иң саллы проектларының берседер мөгаен. Ул Казан мэриясе һәм Татарстан Республикасы рәисе каршындагы туган телләрне саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән уздырыла. Лаборатория беренче тапкыр 2019 елда узды. Ярты елда 32 яңа җыр иҗат ителде. Шуларның 20се финалга чыгып, гала-концертта башкарылды. Беренче лабораторияда узган җырларның күбесе томошачылар күңелен яулап, бүгенге көндә хитларга әйләнде. Проектның максаты сәнгатьнең төрле өлкәләрендә эшләүче яшьләргә уртак иҗади мөхит булдыру, шагыйрь, композитор, җырчыларны үзара таныштыру, яңа әсәрләр иҗат итү һәм милли җыр фондын тулыландыру. Быелгы лаборатория исә узган көздә 25 сентябрьдә башланды. Ул көнне шыбага салып, шагыйрь, композитор, җырчы эшлегеннән торган командалар билгеләнде. Җырларның темалары, жанры сайланды. Ноябрь һәм февраль айларында проектның тыңлап карау этаплары узды. Үз эшенең остасы булган экспертлар яңа җырларны бәяләп, һәр командага үз киңәшләрен бирде. Экспертлар күренекле, тәҗрибәле шәхесләр. Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Татарстан Республикасының дәүләт камера хоры җитәкчесе һәм дирижеры Миләүшә Таминдарова, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе шагыйрь Рәмис Әймәт һәм Әлфия Авзалова фонды җитәкчесе Зөлфия Авзалова Нигъмәтҗанова. Командаларга темалар һәм жанрлар алдан бүленеп бирелде. Шул рәвешле төрле аудиторияны күздә тотып тудырган яңа үзенчәлекле җырлар барлыкка килде. Бу исә татар музыка сәнгате төрле яктан байыган дигән сүз. Балалар өчен җырлар, дуэтлар лабораториядә аерым урын алып торды. 19 шагыйрь, 17 композитор, 26 җырчы тарафыннан лабораторияның нәтиҗәсе буларак тамашачыларга 21 яңа җыр тәкъдим ителде. Яңа буын тудырган яңа җырларның кайсылары тарихта калыр, гомумән калырмы билгесез. Анысын вакыт күрсәтер. Талантлы яшьләрнең иҗат җимешләре үзләренең тыңлаучысын һичшиксез табар. Чөнки әлеге әсәрләр чын мәгънәсендә профессионаллар тарафыннан тудырылган. Безнең җыр иҗат лабораториясенең гала-концертына әйләнеп кайтыйк. Композитор, вокалист һәм шагыйрьдән торган командалар шыбага салу нигезендә барлыкка килгән. Иҗат процессы ничек барган? Шушы хакта сөйләшик. Беренче хисләр алар төрле була. Бу очракта без җырны бергә иҗат иттек дисәк тә була. Чөнки җыр иҗат иткәндә аның менә темпы ничегрәк булсын икән, характеры, шулай ук бит инде җырчы да үзенең коррективларын кертә. Әлбәттә, яңа җыр иҗат иткәндә яңа бала туган кебек, яңа туган баланы ничек каршы аласың? С трепетом русча иткәндә. Шулай итеп, без яңа җырларыбызны да бик дулкынланып, шатланып кабул иттек. Командаларның һәр кайсына билгеле бер тематика, билгеле бер жанр булып бирелгән. Булай эшләү иҗатчыларны тар кысага кертеп, иҗат итәргә комачауламыймы? Гаилә елы уңаеннан безнең ана һәм бала кичерешләре, ана һәм бала мөнәсәбәтләренә таянып, без балам дигән җыр иҗат иттек. Барысы да безнең кулда бит. Шагыйрь нинди шигырь иҗат итәсе килә, шуны иҗат итә. Композитор нинди көй язасы килә, шунда көй яза. Ахыргы продуктны инде җырчы сәхнәгә тапшыра һәм тамашачыга тәкъдим итә.
Беренчедән, жирәбәнең ничек безгә уңай туры килүенә мин инде һаман да сөенеп бетә алмыйм, чөнки дустым Лилия Гыйбадуллина миңа сүзләр авторы буларак туры килде. Безнең инде беренче тапкыр гына бергә иҗат итү түгел. Шул менә бер-беребезне бик яхшы аңлагач, инде бик матур ике җыр барлыкка килде. Чыннан да башта бик табигый шигырь иҗат ителде. Аннары шул шигырь белән илһамланып көй язылды. Көй өстендә дә, башкару өстендә дә бик зур эш алып барылды. Һәм инде бүген менә Алла бирсә инде бу җимешләребезне халык күңелләренә тапшырырга без әзер. Шунысы игътибарга лайык, концерт дәвамында җырлар Ильяс Камал җитәкчелегендәге Тинчурин театр оркестрына кушылып башкарылды. Әйтергә кирәк, бер чыгышта тамашачы тарафыннан битараф караш белән очрашмады. Безнең калиблеләребезне сез яхшы беләсез. 10 ел уса да, от казанган халык артистлары булсалар да, калиблеләрдә булган энтузиазм бетмәгән. Бу иң мөһиме. Алар бик теләп безнең җыр лабораториясына киләләр. Анда гаҗәеп атмосфера. Яну, елаулар да бар, бәхәсләр дә бар дип үзенең фикерләре белән бүлеште Калиб яңа буын иҗат берләшмәсенә нигез салучы Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гүзәл Сәгыйтова. Чыннан да, Калибнең шишмә башында торган иҗатчылар әле бүген дә бердәм булып, берләшмәнең эшчәнлегендә актив катнашалар. Тик аларның сафлары һәр даим яңарып тора. Яшь буын да аларга кушыла. Мәсәлән, быелгы безнең җыр иҗат лабораториясендә яшь шагыйрьләрдән Ильяс Фәрхуллин, Әдилә Әхмәтҗанова, композиторлардан Лилия Исхакова, Айдар Ниязов, җырчылардан Динар Шәрәфетдинов, Аида Ибракова, Татьяна Ефремова, Анастасия Макаровалар катнашты. Калиб яңа буын җыены 10 елдан артык эшләп килә. Шушы еллар дәверендә калибчеләр иҗат кичәләре, театраль перформанслар, спектакльләр, лекциялар, осталык дәресләре, лабораториялар, фестивальләр үткәрә. Барлыгы 70тән артык проект. Биредә танышкан иҗатчылар берләшеп яңа әсәрләр иҗат итә. Милләтебезнең киләчәген, туган телебезне кайгырта. Гомумән, Калиб киң аудиториягә таныш булмаган яңа исемнәрне ача. Аларга иҗат итү өчен җирлек тудыра, үзләрен таныту, иҗатларын тәкъдим итү мәйданы булып тора. Яңа гына сәнгать дөньясына килеп керүчеләр өчен бу искиткеч зур этәргеч. Калибнең башта ук үз-үзенә куйган планкасы шактый югары булды. Бәлки бу иң креатив, иң талантлы яшьләрнең берләшеп бер идея өчен януларыннан киләдер. Зур җиңүләр артында кыю идеялар һәм ихлас ышану ята. Талант һәм кыюлык калибләргә шактый ишекләрне ача. Беренче кичәләре Камал театры кадәр Камал театрында узу, үзү күп нәрсә турында сөйли. Әберләшмәнең беренче кичәсе бүгенге көндә инде зур эшләр башкарган. Талантлы һәм танылган композитор Илмир Низамов иҗатына багышланган иде. 2013 елның май айында Камал театрының кече залында узган әлеге кичәдә Илмир белән бергә җырчылар Илмира Кәлимуллина, Рүзил Гатин, Айсылу Сәлманова, шагыйрә Йылдыз Миннуллина, музыкант, композитор Ильяс Камал да чыгыш ясады. Әлеге шәхесләр инде бүгенге көндә татар мәдәниятенең йөзек кашына әйләнгән урта яшьтәге иҗатчылар. Тик Калибтә башланган дуслыклары бүген дә дәвам итә. Безнең җыр концерты классик, джаз стилендәге җырлар үрелмәсе белән генә түгел, Татарстан дәүләт камера хоры һәм эпатаж чыгышлар белән дә хәтердә калды. Без менә Лилия белән икебез дә Ярчалы шәһәрендә яшәп иҗат итәбез. Безгә Казанга килеп, ниндидер проектта катнашу, ул үзе бик зур бәхет дөресен генә әйткәндә. Менә
Казанга килеп үзебезнең дусларыбыз белән күрешү, ниндидер көнкүреш, иҗат темаларына бәхәсләшү демик инде әңгәмә тоту, әмма үзе зур ниндидер сөенеш безнең өчен. Әлбәттә, мондый дәрәҗәле дип әйтим әле, дәрәҗәле фестивальдә катнашу ул инде бик зур җаваплылык һәм горурлык. Мин гомумән бик кысылмыйм башка командаларга, инде күбрәк менә шул әзер продуктка карап, һәрберсенә сокланам, соклану йөзе белән карыйм, беркемне дә тәнкыйтьләмим, чөнки һәрбер кешенең инде бу тырышып иҗат ителгән җимеше. Ноталар белгән кешеләр без. Ноталарга карап без инде бу җырны күз алдына китерәбез. Һәм шуннан инде инструмент янына килеп карыйбыз. Үзебезнең теге тавышлар мөмкинчелекләренә карап өстибез аннары теге образларның әйберләре. Аннан соң безне дирижер чакыра. Быел без Карим Тинчурин исемендәге танылган оркестрыбыз бергә бер сәхнәдә. Һәм туры килә җыр үзе сайлап ала. Әмма быелда безнең минем сайлаган җыр ул бик уңышлы булды. Дөрес кенә әйткәндә, чөнки ул балаларга багышланган җыр. Күп кенә иҗатчылар шул исәптән Алинә дә безнең җырның беренче сезонында катнашкан иде. Әлеге 2 сезон үзара аерыламы? Аерыла. Минемчә, быел уңышлы, матур җырлар күбрәк язылган. Һәм ничектер халыкка якын итеп иҗат иткән, аңлаган теге халыкка күңеленә керә торган җырлар күбрәк язылган минемчә. Мәсәлән, безнең җырыбыз син белә. Тыңлагыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Калып яңа буын җыенының безнең җыр иҗат лабораториясе проектның үзенчәлеге һәм лабораторияда туган яңа җырлардан торган гала-концерт хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.